Бөтен галәмнәрне юктан бар итеп тәрбияләп торучы, адәм балаларына дөньядагы җир йөзендәге бөтен нигъмәтләрне яралтып, аңа тапшыручы, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәсәгез, арттырып бирермен дип вәгъдә итүче. Әгәр көферлек кылсагыз, Ул вакытта газабым каты дип әйтеп кисәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә һәр вакытта әйтелә торган хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Инни ахшакум ва атқакум лиллаһ." Мин ди сезнең арагызда ди иң тәкъвасы һәм иң каты куркучы ди, Аллаһтан куркучы ди. Менә җәмәгать бу хадис безне уйландырырга тиеш. Бездә калепләребездә менә шушы курку дигән әйбер әгәр булмаса, җәмәгать, бу кеше халәк була дигән сүз. Курку дигән әйбер булмаса, бу кеше халәк була, җәмәгать. Чөнки гыйбадәт кылучы дөньяда Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйбадәт кылучы, ягъни аның ризалыгы өчен нинди дә булса бер гамәлне кылучы яки аның ризалыгы өчен нинди дә булса бер Харам булган әйбердән тыелучы, хәтта бик каты кызыктырса да, ул җәмәгать куркудан башка булмый. Әлбәттә, монда мәхәббәт тә бар. Аллаһ Тәгаләне ярату бар. Кайбер кеше әйтә, Аллаһ Тәгаләне яратырга кирәк, ничек куркырга? Юк, җәмәгать. Ярату гына булса, бу кеше һәлак була. Чөнки ул бик каты өметкә бирелә. Яратам, Аллаһ Тәгалә мине ярата дип әйтәләр әле. Аллаһ Тәгаләдән курку гыйбадәте. Аллаһ Тәгалә кат-кат әйтә. Ва ла тахафухум. Дөньяда ди беркемнән дә курыкмагыз ди. Дин тоткан вакытта нәрсә әйтерләр, нәрсә эшләтерләр дип әйтеп, дин тоткан вакытта курыкмагыз беркемнән дә. Аллаһтан миннән генә куркыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва хафуни, миннән куркыгыз. Бу җәмәгать саклану Үзеңә зыян китермәсеннәр өчен, дингә зыян китермәсеннәр өчен саклану турында сүз бармы монда? Саклану ул курку түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Хузу хизракум", сакланыгыз ди. Шайтаннан да, дошманнардан да. Ләкин җәмәгать, курыкмагыз, Аллаһ Тәгаләдән генә курк, миннән куркыгыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Туп-туры текст белән әйтә: "Ва хафуни", миннән куркыгыз ди. Курыкмыйча кылынган гамәл, гыйбадәт, ул гамәл гыйбадәт түгел. Нәрсәдән без куркабыз? Аллаһ Тәгаләнең газабыннан. Җәмәгать, без беләбез, бер гөнаһсыз затларны. Кемнәр алар дип сорасаң, фәрештәләр дип бөтенегез җавап бирәсез. Алар җәмәгать кушсаң да берәр нинди гөнаһны эшләргә, алар аны эшли алмый. Эшли алмый алар аны җәмәгать. Чөнки аларда нәфес юк. Бездә нәфес бар. Без нәфесебезне көрәштерәбез. Нәфсебез тели гөнаһ эшләргә, ләкин без аны басарга тиешлебез. Ләкин фәрештәләрдә андый әйбер юк. Алар гыйбадәт өчен яратылганнар. Ләкин алар да Аллаһдан курка. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә: "Яхафуна раббахум мин фawqihim." Алар ди куркалар ди үзләренең ди өсләрендә булган Аллаһдан ди. Гарешнең астында торучы трон. Гарешнең астында торучы, гарешне күтәреп торучы фәрештәләр Аллаһдан куркалар. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Абдуллаһ ибн Мәсгудтан килгән хадистә Аллаһ Тәгалә вахи кыла фәрештәләренә, ягъни сөйли башлый. Фәрештәләргә сөйләгән вакытта фәрештәләр җәмәгать аның тавышын ишетеп, Аллаһ Тәгаләнең тавышын ишетеп ди, аңнарын югалталар. Менә без җәмәгать Коръән укыган вакытта белик, ул җәмәгать менә шушы Аллаһ Тәгаләнең сүзен укыйбыз без. Күңелләребездә безнең тетрәнү булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлләзина иза зукираллаһу ваҗилат кулубухум". Әгәр аларга ди, ул мөмин мөселманнарга Аллаһ Тәгалә искә төшерелсә, менә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйткән Коръәндә, менә. Тыйган вәҗиләт кулубухум ди, йөрәкләре куркып китә ди. Синең алай йөрәгең куркып китәме дип сорамыйк, җәмәгать. Минем йөрәгем ник курыкмый икән шул вакытта, ник тетрәми икән дип уйларга кирәк, сорау бирергә кирәк үзебезгә. Аллаһ Тәгалә сөйләгән вакытта аңнарын югалталар. Җәбраил алейхиссәлам аңга килгәч, Җәбраил алейхиссәлам үтеп бара фәрештәләр яныннан. Моны Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтә. Шул вакытта фәрештәләр Аллаһ Тәгалә сөйләп бетергәч, аңнарына киләләр дә фәрештәдән Җәбраил алейхиссәлам, иң олы фәрештә бит инде ул җәмәгать. Анардан сорыйлар: "Мәзә калә раббук?" Раббың нәрсә дип әйтте бая? Ягъни ишетер дәрәҗәдә һәм аңлар дәрәҗәдә түгел фәрештәләр. Җәбраил алейхиссәлам әйтә, хак сүзне әйтте ди. Хак, дөрес булган сүзне әйтте ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә әйтә, менә дөньяда менә шундый-шундый хәлләр көтелә. Җәбраил галәйһиссәлам хәбәр итә аларга. Фәрештәләр әйтәләр, хакны әйтте дип. Бу турыда җәмәгать Саба сүрәсенең 23 аятендә әйтелә җәмәгать. 23 аят Саба сүрәсенең 23 аятендә Аллаһ Тәгалә шушы фәрештәләрнең сөйләшүләрен кыскача гына китерә. Ә пәйгамбәребез инде аңлата тәфсилләп. Куркалар җәмәгать фәрештәләр. Бер гөнаһсыз фәрештәләр куркалар. Калептә җәмәгать гыйбадәт кылган вакытта курку булырга тиешле. Ничек? Намаз укыгач җәмәгать кабул булса иде дип куркырга кирәк. Әбу Һурайра нәрсә дигән? Ике рәкәгать намаз укыгач, кабул булганлыгын белсәм, кабул булганлыгын белсәм, мин шул вакытта ди үләр идем. Аллаһ Тәгалә әгәр кабул иткән белсәм. Ул җәмәгать аның өчен дөньядагы бөтен әйбердән хәерлерәк. Чөнки җәмәгать гамәл кылу бар, әле аның кабул булуы бар. Ә Аллаһ Тәгалә кемнәрдән кабул итәм ди? Тәкъвалардан. Ә тәкъвалар кемнәр алар? Аллаһдан куркучы кешеләр. Тәкъва үзе саклану дип тәрҗемә ителсә дә, сакланучы кеше чөнки Аллаһдан курка. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә җәмәгать теге хадисны беләсез. Кыямәт көнендә күләгә булмый, күләгә юк. Агач күләгәсе юк. Таулар, кыялар күләгәләре юк. И стена, андый күләгәләр юк җәмәгать. Бер күләгә дә юк. Бер күләгә генә бар, Аллаһ Тәгаләнең күләгәсе. Шушы күләгәгә җәмәгать 7 төрле категория кеше алына, Аллаһ Тәгалә күләгәсенә кертә, яратып. Шушы кешеләрнең берсе җәмәгать Аллаһдан куркучы. Ничек дип килә хадистә? Бер хатын килә ди, бер ир-ат янына һәм ул ана аны Кызыктыра. Юсуф галәйһиссәламны кызыктырган кебек ишекләрне бикләп, янына килеп, һәм ди бу хатын-кыз анырга шушы зинаны тәкъдим иткәннән соң шушы кеше инни ахафуллаһ дип әйтте. Мин Аллаһдан куркам дип әйтеп, шушы гөнаһтан баш тартса. Шушы кешене Аллаһ Тәгалә гаршесенең гаршенең күләгәсенә кертә. Курку сәбәпле җәмәгать кеше туктый, Аллаһдан курку сәбәпле. Ишек, тәрәзәләр ябылган Юсуф алейхиссәлам каршысында. Хатын килә. Хәй тәләк, кил ди. Юсуф алейхиссәламның җавабы: Мәгазаллаһ. Мәгазаллаһ. Аллаһ сакласын ди. Сыенам Аллаһка. Шуның өчен җәмәгать төрмәгә эләгә. Төрмә кыйссасы озын җәмәгать. Аллаһдан курку. Җәмәгать без аны менә Юсуф алейхиссәлам белән шулай булган, менә шушы хәдистә шулай булган дип әйтеп искә төшерәбез. Ләкин җәмәгать ул тормышта шушы зина турында, фәхешлек турында гына сүз бармый, анда бүтән харамнар турында да сүз бара. Баш тарта җәмәгать. Аллаһның ризалыгы өчен куркып, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып баш тарта. Садака биргән вакытта ничек ди? Аллаһ Тәгалә әйтә. Әл Инсан сүрәсе бар. Инсан сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва ютагимуна таама ала хуббихи мискина ва ятима ва асира. Иннама нут'имукум ливаҗһиллаһ ла нуриду минкум җәза'ан ва ла шукура. Инна нахафу мир раббина яуман абусан камтарира. Алар ди ятимнәрне, мескеннәрне, әсирләрне ашаталар, садака биреп һәм әйтәләр ди җәмәгать. Иннәмә нут'имукум ливаҗһилләһ. Без сезне Аллаһының ризалыгы өчен ашатабыз дип әйтәләр ди. Сездән рәхмәт әйтүегезне Безгә нинди дә булса яхшылык эшләвегезне безнең безгә каршы э, каршы теләмибез. Ни сәбәпле? Инна нахафу мир раббина. Без Аллаһдан, Раббыбыздан куркабыз дип әйтәләр. Ә җәмәгать монда кайбер кешеләр садака биргәч, ягъни дога кылырга кирәк дип уйлыйлар. Дога кылма, җәмәгать, ул садаканы бирдең, син дога кыл. Садака бирүче кеше җәмәгать. Ул хәерле кеше. Аллаһ Тәгалә ярата шушы момент, шушы вакытны. Һәм син шушы вакыттан файдаланып дога кылып кал. Әл-ядул улия өстәге кул астагыдан хәерлерәк ди, ягъни бирә торган кул алучыга караганда. Син дога кыл. Үзең дога кыл. Хәтта җәмәгать юлда барган вакытта берәрсен утыртсаң да, син аның акчасын алмыйсың. Сиңа акча төртә, алып кайтып куйдың бит инде, бир, э, кирәкле урынга алып бардың бит инде. Сиңа акча бирә. Юк, син алмыйсың. Юк. Мин аның өчен утыртмадым, дип әйтәсең. Садака Аллаһ ризалыгы өчен булса. Ләкин җәмәгать, ярар, мин акча алмыйм, дога кыл димә. Син аларга эш куштың хәзер. Дога кыл димә. Аллаһ ризалыгы өчен бетте. Үзең дога кыл. Теләсә ул да дога кылсын, ләкин дога кыл димә. Фитра садакаларын биргән вакытта да, фидия садакаларын биргән вакытта да әбиләр, бабайлар аптырап утырмасын, монсына укымаган бит әле, монсына да укымаган, монсына да багышламаган дип. Алар уйлыйлар, чөнки мин укырга тиеш дип. Аллаһдан курыккан кешеләр әйтә, "Ла нуриду минкум җәзаән". Сездән җәза дигән сүз җәмәгать безнең эш яхшылыгыбызга каршы берәр яхшылык эшләү. Вәлә шукура. Хәтта берәр нинди благодарность, берәр нәрсәдер безгә яхшылык белән кайтаруыгызны да теләмибез. Нәрсә өчен? Аллаһдан куркабыз. Ягъни күрәсез, Аллаһның ризалыгы ничек була, җәмәгать? Бу аяттан аңлыйбыз, җәмәгать. Гыйбадәтебез Аллаһдан курку белән башкарылырга тиеш. Икенче аят. Әлләзина ю'туна ма атау ва кулубухум ваҗила. Алар ди Аллаһ кушканнарны эшлиләр дә ди, йөрәкләре куркудан тетрәп тора. Дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Йөрәкләре куркудан тетрәп тора. Гаишә радияллаһу анһа сораган: "Эй Аллаһ илчесе, нишләп алар куркалар? Әллә алар берәр гөнаһ эшләүчеләрме?" Арак эчүчеләрме, зина кылучылармы, урлаучылармы? Шушының өчен куркалармы гөнаһлар өчен? Гыйбадәттә булган өстенә. Юк ди. Аятны тәфсир кыла пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Алар ди гыйбадәтне кылалар. Намаз булсын, ураза булсын, садака булсын, корбан чалу булсын һәм башкалар. Кабул булырмы икән дип куркалар, ди җәмәгать. Курку. Менә адәм баласында нәрсә булырга тиеш? Пәйгамбәребез әйтә, җәмәгать, саллаллаһу алейхи ва саллям, хәтта ул дөньяда вакытта кылган гамәлләренең әҗер саваплары хәтта күзгә күренеп, нурлы булып килә кыямәт көнендә. Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям, беләм мин шундый кешеләрне ди. Киләләр ди, кыямәт көне җәмәгать. Бөтен кеше җыелган. Исәбе хисабы юк. Кайбер кешеләр килә, китерәләр гамәлләрен җәмәгать. Тау хәтле ди. Ап-ак, нурлы ди шушындый изге гамәлләр. Аллаһ Тәгалә эреп очырыгыз, тузанга әйләндерегез дип әйтә. Һәм менә кояш яктысында тузан күренә бит. Менә шушындый тузанга әйләнер гамәлләре ди. Шул вакытта сахабәләр сораганнар, "Эй Аллаһның илчесе, безгә аңлат инде кемнәр соң алар?" дип. Алар сезнең шикелле ди. Сезнең адәм балалар сезнең кебек. Сезнең кебек гыйбадәт кылучылар ди. Сезнең кебек намазда булучылар ди. Ләкин ди алар ди, әгәр үзләре генә калсалар ди, Алар Аллаһ Тәгалә тыйганны ди, рәхәтләнеп ди эшлиләр ди, кеше күрмәгән вакытта эшлибез дип әйтеп. Курку дигән әйбер бөтенләй юк, җәмәгать. Шушы кылган гамәлләре бар, ләкин тузан чуга әйләндереп очыра. Рәхәтләнеп, менә урыслар әйтәләр, без угрызения совести. Ягъни намуслары бер борчымый гөнаһ эшләгәннәр өчен. Менә кеше булмаганны карап кына торалар. Әтисеннән, әнисеннән ерак, дусларыннан, классташларыннан, күршеләреннән, җәмәгатеннән ерак каядыр, каядыр Испаниядә йөри ул. Таиландта, Төркиядә каядыр. Беркем дә юк. Ләкин шул вакытта нинди дә булса бер харамны эшләргә мөмкин. Рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп куркып түгел. Ә курыкса нишли? Алан эшләми. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә күп сүрәләрдә әйтә. Мәсәлән, Бәййинә сүрәсенең ахыры. Җәзаухум инда раббихим җәннату аднин таҗри мин тахтиха анһар. Аларга ди шушы кешеләргә ди изге гамәл кылган кешеләргә җәннәт ди. Нинди җәннәт? Аден җәннәте, Аден җәннәте ди. Аның асларыннан ди елгалар ага ди. Асларыннан, ягъни сыйфатлап булмый торган елгалар ага. Ни сәбәпле ул? Халидина фиһа әбәдән. Алар мәңгегә калырлар ди анда ди, бер вакытта да чыкмыйча. Шушы рәхәтлектә ахырдан әйтә Аллаһ Тәгалә. Халидина фиһа әбәдән. Радияллаһу анһум. Аллаһ Тәгалә алардан риза булды ди. Ва раду анһу һәм ул кешеләр дә ди, аның диненнән, аның шәригатеннән, аның тәкъдиреннән бөтенесеннән риза булдылар. Аллаһ Тәгаләне үзеннән риза булганнар иде ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә шуннан шушы аятның ахырында, шушы сүрәнең ахырында, шушы җәннәт Аллаһның ризалыгы кемнәргә булыр? Зәлика лиман хашия рабба. Бу Раббысы Аллаһтан курыккан кешеләргә ди. Әле монда җәмәгать хауф дигән сүзне кулланмый Аллаһ Тәгалә. Курку төрлечә әйтелә гарәп телендә. Хауф, без без дә әйтәбез, хауф хәтәр дип. Татар телендә бар. Хауф, куркыныч. Хашия дигән сүз безнең телебездә юк хашия. Хашия ул җәмәгать танып, Аллаһ Тәгаләне танып, исемнәрен, сыйфатларын белеп, танып, куркып, э, куркуга әйтелә. Танып курку. Бу җәмәгать галимнәрнең сыйфаты. Шуңа күрә пәйгамбәребез дә әйткән, саллаллаһу алейхи ва саллям, инни ахшакум, сезнең арагызда иң каты куркучы диеп. Чөнки ул галимнәрдән җәмәгать. Ул белүче. Нәрсә дип әйтә? Әгәр мин күргәнне күрсәгез ди, мин ишеткәнне ишетсәгез ди, кабер газапларын да ишетә. Аллаһ Тәгалә ишеттерә. Күргәнне, Миграҗ кичәсендә күрде, җәннәт, җәһәннәмне. Үлем фәрештә э, э, шушында газап фәрештәләрен күрде. Мин иң каты куркучы сезнең арагыздан Аллаһтан ди. Шуңа күрә җәмәгать бу курку, ләкин ул безне җәмәгать шуны онытырга ярамый. Өметсезлеккә төшәрлек итеп куркытырга тиешле түгел. Өметсезлеккә төшәрлек итеп курыкса, шулай ук харап була кеше. Курыкмаса харап була һәм чиктән чыгып куркып, өметен өзсә, халак була шулай ук. Шуңа күрә җәмәгать икенче якта кошның ике канаты булган кебек, икенче якта өмет яшәтергә тиеш. Раббым Аллаһ, мине җәннәтле кыл, үзеңнең ризалыгыңа ирештер, гөнаһларымны гафу ит дип әйтеп, гөнаһларың өчен куркып һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен өмет итеп яшәргә тиешлебез. Чөнки пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, мөселман кеше ди, әгәр белсә ди, Аллаһ Тәгаләнең газабы нинди каты икәнлеген ди, куркса, җәннәтле булырмын дип уйламас иде ди. Ә кәфер атеист, ышанмаучы. Ничек әгәр ул белсә ди, Аллаһның рәхмәте нинди киң икәнлеген ди. Ул ди җәннәткә керүдән өметен өзмәс иде. Зур җәмәгать. Аның рәхмәте ләкин җәмәгать зуррак. Ләкин әгәр дә кеше аның рәхмәте киң, Аллаһ гафу итүче ул, рәхимле дип әйтеп, гөнаһлары өчен курыкмаса, бу кеше һәлак була. Мин инде җәннәткә керәм дип. Әгәр дә инде минем гөнаһларым шуның хәле күп, миңа җәннәт юк, Җәһәннәм инде миңа дип курыкса, халәк була шулай ук җәмәгать. Уртада булырга кирәк. Бер якта өмет, икенче яктан курку. Менә шул вакытта җәмәгать шушы өметебезне аклап, Аллаһ Тәгалә хаталарыбызны, гөнаһларыбызны гафу итеп, хаталарыбыздан, гөнаһларыбыздан курыкканыбыз өчен Аллаһдан, үзеннән, Раббысы Аллаһтан курыкканы өчен курыккан нәрсәсеннән коткарып җәннәтле итәчәк иншаллаһ. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы өметләребезне акларга насыйп кылса иде. Җәннәтле кылса иде. Хата гөнаһларыбызны гафу кылса иде. Дөньяда шушы ике канатлы кош булып, куркып һәм өметләнеп яшәп, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешүләр насыйп булса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурур рахим. Әс-самиу дуа.